Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Яз җитте. Азнакай районы хуҗалыкларында техниканың көрүшләренә әзерлеге тикшерелде. Россия су асты көчләренә 120 ел. Әлмәт диңгезчеләре яшьләргә үзләренең хезмәте турында сөйли. Изге гамәл. Ветеран тернәкләндерү үзәгендә Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үттеләр. Азнакай районы хуҗалыкларында язгы кыр эшләренә техниканың әзерлеген тикшерү буенча комиссия эшләде. Анда муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, хуҗалык җитәкчеләре, белгечләре, механизаторлар, ветераннар катнашты. Тиздән авыл кешесе өчен җаваплы мәшәкатьле чор, җир эшкәртү, язгы чәчү эшләре башлана. Ә моның өчен техниканың әзерлеген тәэмин итү зарур. Союз Агро җәмгыятендә ремонт эшләре төгәлләнеп килә, культиваторлар, чәчкечләр әзер. 85% техника әзер бүгенге көндә, 8 агрегат әзер, тракторлар әзер, чәчкечләр бүгенге көндә запчастьлар кайтып бетте. Малайларның настроенияләре әйбәт, практикага тагын техникумнан килергән малайларны көтәбез, аларны өйрәтеп, алар белән бергә эшлибез. Бу елны көтелә 20ләп малай килергә, алар белән бергә эшләп, теге елны безнең 3 малай монда практика үткәч эшләргә калдылар. Илья Якушин Союз Агро хуҗалыгында күп еллар механизатор булып эшли. Торам мен Берешевкада. Стаж күп инде ул. Тугандан бері 20 яшьтән бері эшлибез. Монда бездә иске тракторлар юк, эш булып тора. Нинди эшләр бар басу эшендә, бөтенсенә катнашабыз. Марс хуҗалыгында да язгы кыр эшләренә әзерлеккә җитди якын киләләр. Ветераннар да читтә калмый. Марс хуҗалыгы кәкер елга бүгенге көндә яши, авыл яши. Әз булса да яшьләр дә бар. Язгы чәчүләрне матур иттереп шушылай еллар матур килеп, матур иттереп ипиләрне чәчеп, матур итеп уңышлар алырга язсын безгә. Аяк бушалар шунда эшлибез. Стаж инде күп инде ул безнең. Минем 41 ел стаж. Фирмада күбрәк. Бүген белән шу тракторда. Марс хуҗалыгында техниканың әзерлеге 95% тәшкил итә. Биредә язгы кыр эшләренә 7 берәмлек техника куелган. Җыелмалы тырмалар, культиваторлар әзер, чәчкеч, орлык алынган. Бу ел инде без 1000 гектар humагы чәчәргә дип уйлыйбыз. 300 гектар будай, арпа, 1 еллык и күп еллык культураларны чәчәбез инде. Инде менә бүтән регионнардан көтеп алабыз, менә апрель аенда кешеләр килергә тиешләр. Студентлар белән инде эшлибез. Район буенча алганда берничә хуҗалыкта хәл итеп бетерәсе мәсьәләләр бар. Аларга ярдәм итәбез ди район башлыгы. Булай район буенча әзерлек начар түгел. Инвесторларыбыз ел сайын бик яхшы әзерләнәләр. Бездә инде Союз Агро, Агросила, Август инвесторлары. Алар инде елдан ел яхшы иттереп әзерләнәләр. Техникалары да әзер, механизаторлары да бар. Хуҗалыклар безнең әзерләнәләр. Таллы бүләк һәр вакыт инде ул иң беренче язгы кыр эшләренә тотына. Шулай ук Марс хуҗалыгы, Тукай хуҗалыгы, аларның әзерлекләре начар түгел. Фермер хуҗалыкларыбыз бүгенге көндә бик күп эш алып баралар. Закирова, Габидулина фермерларыбыз, Габдрахманов фермерыбыз, аларда әзерлекләре начар түгел. Шул ук вакытта эшләребез бар. Район башлыгы белдергәнчә, кайбер хуҗалыкларда техниканы, культиваторларны ремонтлап бетерәсе, чәчкечләрне әзерләп бетерәсе, ашлама алып кайтасы бар. Җитәкчеләр кыр хезмәткәрләре белән сөйләшеп, аларга алда уңышлар теләде, тәкъдимнәрен җиткерде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Лениногорск нефть музейында Көнчыгышка море ягының борынгы серләре исемле археологик күргәзмә ачылды. Биредә төбәгебез территориясе белән бәйле урта гасыр Идел Болгары чоры артефактларын күрергә була. Тантаналы ачылышта Татнефть компаниясенең халыкара әһәмияттәге геопарк булдыру буенча масштаблы проектын тәкъдим итүдә булды. Геологик объектлардан тыш ул биотирлелек, археология һәм этнография, тарихи һәм мәдәни мирас элементларын үз эченә алачак. Киләчәктә проект ЮНЕСКО глобаль геопарклары шелтәрләренә дә кергә мөмкин. Бу хакта тулырак Алсу Нуриева материалында.
Кунакларны Кадим Альмет этномузыкаль коллективы каршы алды. Нәкъ менә борынгы көйләр ярдәмендә оештыручылар кунакларга витриналарда тәкъдим ителгән борынгы серләр белән әңгәмә корырга тәкъдим иттеләр. Следующая находка тоже рядом с нами, это Нижняя Мактама. Там обнаружен могильник, связанный с жизнью сарматов. Хезмәт һәм саклану кораллары, көнкүреш һәм бизәнү әйберләре, музей мәйданчыгында төрле коллекцияләрдән 150-гә якын экспонат. Лениногорск туган якны өйрәнү музее фондларыннан артефактлар аерым стендта. Алар арасында безнең эраның 3-4 гасырлары, Идел буе Булгары һәм Алтын Урда чоры экспонатлары да бар. Экспозициянең төп өлеше Яңа Сережкино авылы тирәсенә табылган әйберләр. Александр Ванюков чын тарих сакчысы. 21 яшендә башлап 30 елдан артык көнкүреш әйберләрен җыя. Сирәк табылдыклары арасында борынгы сарматлар таш балтасы һәм белгечләр фикеренчә, безнең эраның 6 гасырына карый торган кыска кылыч акинак. По деревням ездил, в своей деревне собирал. Сейчас уж Авыллар буйлап йөрдем, үз авылымда җыйдым. Хәзер инде кешеләр үзләре алып килә төрле әйберләр. Дөресен әйткәндә, җыйган экспонатларны нефть музеенда күрсәтермен дип беркайчан да уйламаган идем. Үзем өчен, авылым өчен, туганнарым өчен җыйдым. Алар хәзер музейга килеп, борынгы кешеләрнең ничек яшәүләре белән таныша ала. музей, да, они восхищаются, что они не простые люди, что тут жили древние люди. Мы живем не на простом месте. Экспозиция Геопарк булдыру проектының мөһим өлеше. Аның урыны очраклы сайламый. Лениногорск районын Татарстанның зур нефть бишеге дип атыйлар. Нәкъ менә монда уникаль рельеф, бай геологик тарих һәм легендар сәнәгати үткәнебез берләшкән. Геопарк – это история земли. Геопарк ул җир тарихы. Бездә искиткеч нефть музее. Аның тарихы белән бәйле материал бар. Әмма глобаль мәгънәдә нефть табу күптән түгел генә булды бит. Геопарк кысаларында без нефтька җирнең үсеше күзлегеннән барлыкка килүенә, борынгы диңгездән алып хәзерге индустриягә кадәр карыйбыз. Максат менә шушы юлны күзәтү. Об этом говорит. От древнего моря до современной индустрии. Вот этот вот путь мы хотим отследить. Геопаркның төп бурычлары җирнең серләрен өйрәнү, табигать һәйкәлләрен саклау, инфраструктураны һәм туризмны үстерү. Это шикарный проект, который позволит людям. Бу бик шәп проект. Ул кешеләргә нефтьнең нәрсә икәнен, аның тарихын, байбак колонияләре барлыгын, кайчандыр Азнакай районында бакыр руднигы булганлыгын, Актаныш районындагы упкын барлыкка килү мизгелен, аның геологик тарих белән бәйле булуын белергә мөмкинлек бирәчәк. Провалы, которые есть в Актанышском районе, да, вот здесь недалеко от Актаныша, что это связано с картообразованием, с геологической историей. Киләчәктә Шишминская долина исемле проект ЮНЕСКО геопаркларының глобаль шелтәренә керергә мөмкин. Асыл Нуриева, Фәлсафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Россия хәрби диңгез флотының су асты көчләре оешуга 120 ел тулды. Стратегик крейсерлар, баллистик һәм канатлы ракеталы дизель электр көймәләре диңгез шикләрен саклауны һәм дәүләт куркынычсызлыгын тәэмин итүче көч булып санала. Су асты көймәләрендә хезмәт итүчеләр ата-бабаларның каһарманлык традицияләре дәвамчылары. Алар Әлмәттәдә яши. Калабыз диңгезчеләре су асты көймәләренең үзенчәлекләрен турында яшьләргә дә сөйләде. Очрашуда Рәдифә Нугманова булып кайтты. Россиядә су асты көймәләренең тарихы 1906 елның мартында башлана. Нәкъ менә шушы елда су асты көймәләре хәрби корабльләрнең аерым бер төре буларак аерылып чыгарыла. Һәм шушыннан бирле аларның тарихы башлана да инде. Россиядә беренче хәрби субмарина 1903 елда совка кертелгән Дельфин көймәсе була. Су асты көчләрен куллану инде Рус-Япон сугышы вакытында була. Беренче Бөтендөнья сугышында Россия су асты көймәләре дошманның дистәләгән корабларын батырган. Совет чорында куәтле атом флоты төзелеше белән бәйлеләнә. Бу хакта фабрик яшьләр үзәгендә булган очрашуда мәктәп укучылары, студентлары күпләп белә алды. Альметьевский клуб моряков запаса приветствует вас. Флот ветераны Юрий Медведевның истәлекләре аеруча дулкынландыргыч. Ул 1970 елда хәрби хезмәткә алына. Аны намус белән үти. Инде бик күп еллар узса да, ул әле бүгендә су асты көймәсендә башкарган эш алгоритмын төгәл хәтерли. По окончании 8 месяцев закончил с отличием учебный отряд подводного плавания и был направлен на краснознаменный Северный флот, на подводную лодку «Зулу», проект 611, исполнять приказания машинных телеграфов. Давал ход подводной лодке. Малый, средний, полный, вперед, назад, стоп. Участник дальнего боевого похода.
Тантанада Әлмәт физика культура күллияте Казан инновацион университеты 17-20-21 мәктәпләрнең 1 һәм 10 лицейларның алдынгылар хәрәкәте бүлекләре вәкилләре катнашты. Котлау сүзләре белән ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин һәм фарватер запастагы диңгезчеләр клубы җитәкчесе Александр Козлов мөрәҗәгать итте. Владимир Иванович диңгезче намусына тугры калган Әлмәтлеләргә юбилей медальләре тапшырды. Фарватер клубы активистлары район җитәкчеләре белән бергә бу көнне мәңгелек утка чәчәкләр дә салды. Шулай итеп, бөек ватан сугышында һәлак булучыларны искә алдылар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бердәмлектә көч дивизы астында 20-нчы мәктәптә Ожаган уенының сайлап алу этабы узды. Командалар мәктәп донын шәһәр ярышларында яклау өчен көч сынашты. Ярышларга 138 кеше, 8 һәм 9 сыйныф укучылары традицияләренең лаеклы дәвамчылары икәннәрен исбатларга чыкты. Биредә физик ныклыкка һәм интеллектка ярышлар оештырылган программа шактый бай. Укучыларга бүген барлыгы 6 локация узарга туры киләчәк. Направо. Кругом. Кругом через какое плечо, ребят? Левое. Котлаулы сынаулар эшенә строй әзерлеге керә. Команда булып төзелү идеаль тәртип һәм дисциплина таләп итә. Учиги локациясендә катнашучыларга игътибарын тулысынча тупларга туры килде. Граната ыргыту төгәллекне сорый. Соклану нормативларын тикшергәндә противогазны тиз кию гадәттән тыш хәлләргә әзерлекне күрсәтте. Маршрутның тагын бер ноктасы боеприпасларны вакытка күчерү. Бу мускулларның ныклыгын гына түгел, парлап эшли белүне дә таләп итә. Знаете, как строиться в линию, вот это все. Сынауларны үтәр өчен сафка дөрес басарга, Россия тарихын белергә, спорт күнекмәләрен кирәк. Соңгыларын без физкультурада эшләгәнебез бар. Тарихны да дәресләрдә өйрәнәбез. Шуңа күрә асылда без өйрәнгән белемнәр генә кирәк булды. В принципе, только знания, которые мы изучили, понадобились. Ожаган ул көчне генә тикшерми, ярышларның мөһим өлеше тарихи викторина. Ватан тарихын белү заманча патриот өчен мәҗбүри шарт. Без быел беренче тапкыр үткәрәбез патриотический уен Зарница. Балаларга патриотик рух тәрбияләү өчен һәм сайлау өчен, балалар сайлау өчен муниципальный этапка. Мәктәп эшендәге этапта җиңүчеләр шәһәр дәрәҗәсендә 20-нче мәктәп байрагын яклау хөрмәтен яулаган җыелма команданы формалаштырачак. Иртәгә республикабызда Рамазан гаете. Ид-әл-Фитр яки Ураза бәйрәмен каршылау бүген кояш баегач башланды һәм ул иртәгә шулай ук кояш баеганчы дәвам итәчәк. Быел Ураза бәйрәме җомгага туры килә. Шуңа күрә бу көн икеләтә бәйрәм булачак. Әлмәт районы мәчет мәхәлләләрендә бәйрәм намазы 8 сәгатьтә укылачак. Хөрмәтле әлмәтлеләр, Аллах Субханаһу ва Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын. Менә якынлашып килүче Ураза бәйрәме белән үзегезне тәбрик итәм. Иншалла үзебезнең мәчетебездә һәм башка мәчетләрдә сезне иртәнге сагат 7-гә көтеп калабыз. Сагат 7-дә безнең Кур'ан уку башлана. 7:30-га хәтле, аннан соң иншалла безнең вагаз һәм инде гаит дип әйтик, төп өлеше дип әйтик, инде Аллаһ теләсә сагат 8-дә укыла. Шуңа күрә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең барыбызның кылган Рамазан аендагы тырышлыкларыбызны кабуллардан кылсын, гөнаһларыбызны кичерсен һәм киләсе Рамазаннарга исән-имин ирешергә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә тән сәламәтлеге белән, җан тынычлыгы белән насыйп итсен. Садака бирүнең файдасы бирүчегә күбрәк файда белән әйләнеп кайтачак. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә истәге кул астагы кулдан хәерлерәк дигән. Моны садака бәла казаларга пәрдә була һәм киләчәктә үзебезне һәм киләчәк буыннарны төрле афәтләрдән, бәлаләрдән дә имин кылачак дип аңларга кирәк. Садака бирүгә теләүчеләр янгын вакытында зыян күргән гаиләгә ярдәм итә ала. 16 мартта Тельман урамы 38-нче йортта янгын чыга. Кич белән шәхси йорт тулысы белән янып бетә. Бу вакытта янгын эчендә 76 яшьлек хуҗа да була. Күршесенең уяулыгы аркасында һәм янгын сүндерүчеләрнең оператив эше аркасында пенсионерны төтенле бинадан чыгара алалар. Ярдәм кулы сузарга теләүчеләр өчен шәхси исәп һәм телефон номерлары безнең экраннарда. Счет хуҗасы Заляева Эльвира Анасовна.
21 март ise халкыбызның борынгы бәйрәме Нәүрүз. Бәйрәмнең исеме фарсы теленнән яңа көн дип тәрҗемә ителә. Март айы табигатьнең яңаруын, яңа тормыш циклы башлануын һәм имин елга өметне символлаштыра ди белгечләр. Калабызның ветеран терлекләндерү үзәгендә бу көнне ел саен уздыралар. Мондый чаралар дәвалануга килгәннәрнең кәефен күтәрә, димәк, ял шифасы да арта диләр биредә. Ветеран терлекләндерү үзәгендә Нәүрүз бәйрәмен ел сайын үткәрәләр һәм ел сайын бирегә игәнәчеләр үз күчтәнәчләре белән килә. Мисал өчен бүген Бирлек Азәрбайҗан җәмгыяте менә шушындый тәмле пылау алып килеп, бәйрәмдә катнашучыларны сыйлап, күңелләрен күрде. Җәмгыять җитәкчесе Фикрат Бакиров сүзләренчә, Нәүрүз аның тарихи ватанында иң көтеп алынган борынгы йолаларның берсе. Бу көннең иң мөһим миссиясе туганлык, дуслык җепләрен ныгыту. Рамазан аеда булгач, биредә дәваланучыларны сыйлау икеләтә саваплы ди ул. Әлбәттә, бәйрәм хутлауларында җиткерә. Я хотел от всей души от азербайджанского народа. Этим прекрасным праздником и Навруз праздником всех вот наших алматинцев поздравить, татарстанцев поздравить. Всем здоровья, счастья, мира и согласия. Тернәкләндерү үзәгендә ел сайын берничә йөз инвалид дәвалану уза. Аларны савыктыру файдалырак булсын өчен биредә күңел ачу чараларын даими уздыралар. Шул ук календарь бәйрәмнәре, әйтик 23 февраль, 8 март, яңа ел, бердәмлек көне, гаиләләр көне, бөтенесе монда бу безнең үзәктә ул бәйрәмнәр үтелә. Һәм инде шулай ук безнең гореф-гадәтләрен дә без читкә куймыйбыз. Ул Сабантуй бәйрәмнәрен, урыслар бәйрәмен әйтик Масленица, Нәүрүз. Бу юлы ял итүчеләрне биюләр, күңелле эстафеталар уздырып, саф һавада самавыр чәй яшереп, кәефләрен күтәрделәр. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт милли мәдәни үзәгендә «Мелодия сердца» йөрәк көйләре исеме астында музыкант һәм укытучы Дарья Потемкинаның иҗат кичәсе узды. Гардига 10 яшь, ул инде музыка мәктәбенең 4нче сыйныфында укый. Бүген ул әнисенең иҗат кичәсендә чыгыш ясарга әзерләнә. Кайчандыр Дарьяда әнисе һәм абыйсы үрнәгендә музыка дөньясында беренче адымнарын ясый. Чын сәхнә тормышы 15 ел элек Әлмәт музыка көллиятының 3нче курсында укыганда башлана. Остазы Владимир Еремеев үз студентларын шулай итеп чыныктыра. Это мой первый такой творческий вечер. Бу минем беренче иҗат кичәм, аны соло дип атап булмый. Бүген без дуслар даирәсендә. Тик мин зур дулкынлану кичерәм, чөнки минем өчен тамашачы, иң кырыс жюри. Зритель это как самое строгое жюри. Бүген Дарья Потемкина төбәгебездә шактый танылган музыкант, Рәис Нәгыймов исемендәге балалар сәнгать мәктәбе укытучысы. Аның максаты иҗаты белән уртаклашуына түгел, укучыларын да үзе узган сәхнә юлында чыныктыру. Быел үзенең 30 еллыгын каршы алучы Әлмәт милли мәдәни үзәгендә үз солистларының иҗат кичәләрен аерым уздырырга булганнар. Шул исәптән Дарьяныкында. Национальный культурный центр. Әлмәт милли мәдәни үзәге үз канаты астында миңа калса оркестрларда, ансамбльләрдә уйнаучы иң яхшы музыкантларны, башкаручы солистларны, җырчыларны, инструменталистларны җыйды. Инструменталисты. Наталья Попова Әлмәт милли мәдәни үзәге концертмейстеры, танылган музыка педагогы гына түгел, ул Дарьяның әнисе дә. 200 еллык педагоглар династиясен ул улы Андор һәм кызы Дарья белән дәвам итә. Кичә барышында Әлмәтнең музыка дөньясын тәшкил иткән гаиләдән тыш, аларның иҗатташ дуслары да чыгыш ясады. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.